Тубыл шәһәрендә ел сайын Нәүрүз бәйрәмен Себер тотар мәдәният үзәге үткәрә. Быел бәйрәм шәһәрнең Себернең Инҗисе сәүдә һәм күңел ачу үзәге каршындагы мәйданда оештырылды. Нәүрүз бәйрәме сәхнәсеннән рус, татар, Азербайҗан һәм башка милләт вәкилләренең җырлары, көйләре яңгырады. Себер тотар мәдәният үзәге, Тубыл район мәдәният үзәге, иҗтимагый оешмалардан килгән үзешчән артистлар башкаруында җырларны тамашачылар яратып тыңладылар. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Әйе, чынлап та Нәүрүз бәйрәм татар халкының, бөтен төрки халкының бик күркәм, бик матур бәйрәме. Әйе, чынлап та Себер татар мәдәният үзәге елда сайын шул күркәм бәйрәмне оештырып тора. Бу вакытны сәүдә үзәгендә кул осталарының күргәзмәләре эшләде. Мастер-класслар оештырылды. Балалар рәсем ясадылар, трафарет белән кулланып, кызыксынып шамаиллар эшләделәр. Бу түгәрәкнең җитәкчесе Илдар Саитов фикерләре белән уртаклашты. В наше время происходит преемственность поколений. Мы, в свое время изучавшие, передаем свои знания нашим детям. Дети наши будут развиваться, учиться, будут своих детей учить. И будет развиваться наша татарская, мусульманская культура. Гөреф-гадәтләребезне саклаган бәйрәмгә килүчеләр арасында районнардан да тамашачылар булды. Мин үзем булам Второбагайның Багайский район. Әмәл бәйрәме ул ел та сайын минекәен үткәрелә торган бәйрәм. Ел та сайын без аны көтеп алабыз. Сотакалар атабыз менә. Конфетлар, инде кем ниндәй нәрсәсе, сладости есть, вот все атабыз. Ваклар йөриләр иртә белән авыл буйлап. Әмәл ул күп еллардан килгән инде ул әмәл дигән бәйрәм. Без аны яратабыз, без аны көтеп алабыз менә. Бәйрәм сәхнәсе алдында оештырылган түгәрәк уенда олысы кечесе катнашты. Алып баручылар Нәүрүз бәйрәменең мәгънәсен аңлаттылар. Себердә Нәүрүз, әмәл, садака, көлцән дип аталганы турында сөйләделәр. Тубылда Нәүрүз әмәл бәйрәмендә Себер татарларының милли йоласы кәнфит сибү белән бәйрәм йомгакланды.